Туған тілім көп йыллардан бирле Шәшәк ата йөрәк түрендә Әнкәй дигән иң беренче сүзне мин әйткәнмен татар телендә. Гашик булган сымак юлда егет Җилдән җитез чапкан атына Мин гашикмын сиңа туған телем Син шин байлык минем зауқыма Туған оясыннан айрылган кыш Канатына мәңге ял тапмый Туған телен яратмаган кеше Башкаларның телен яратмый.